Шәндә һәм инде теләкләрен җиткерә тагын әлеге җирлеккә нинди эшләр эшләнүен күрергә телим. Бүгенге көнгә минем иң күп мөрәҗәгать итүчеләр бу ут буенча инде. Урам утлары безнең әйтәм шул яңгырдан соң сүнде. Но әле каралган акча безнең уже бетте бит инде. Шуңа күрә ел ахырына кадәр мин подрядчикка әйтеп куйган идем. Аны тагы бер тапкыр карап чыгасы була инде. Но пока мин әле вакытны сузам, потому что барлар шул бер тапкыр гына. Иң больной вопрос шул булып тора безнең. Аннары соң алгалкы белән дус итеп, тату итеп эшләргә тырышабыз инде без аңлашып. Бөтен сорауларым мин тырышып үзем решать итәргә тырышам. Булдырганча. Ярар, бик рәхмәт. Сайыннан бәйрәм уңайны сезнең һәм авылда да иганәчеләр ярдәме белән һәйкәл ачылды һәм менә бу җирлек мәсьәләләрен хәл иткәндә иганәчеләр белән эшләвегездә мактауга лаек. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм менә безнең игътибарны юнәлтәсебез килә Әтәс авылы җирлегенә. Безнең Эльвира Фәтуллина инде озак елларда